Исәнмесез, хөрмәтле райондашлар, эфирда толуйлары. Бүген сезне соңгы көннәрдә районыбыз тормышында булган мөһим вакыйгалар белән таныштырабыз. Яңалыклар тапшыруның чираттагы чыгарылышында. Региональ татар милли мәдәни мөхтәриятенә 25 ел. Халыкны эш белән тәэмин итү буенча киңәшмә. Төнге авыл поселениесендә халык белән очрашулар. Бу һәм башка хәбәрләр турында тулырак итеп алдагы минутларда. Пермь Суворов хәрби училищесының үз байрагы булдырылды. Ул тәрбияләнүчеләргә уку йортының ачылу тантанасында тапшырылды. Теманы Урал-Информ ТВ телекомпаниясе хәбәрчесе Рөстәм Бәгыйзов дәвам итә. Это знамя теперь часть Пермского Суворовского училища. Учебному заведению его вручили представители Минобороны. На торжественном открытии все 241 воспитанников. Они пока привыкают к жизни в новом учебном корпусе, который сегодня посетили полпредпрезидента Михаил Бабич, замминистра обороны Николай Панков и губернатор Виктор Басаргин. В нашей роте проживает 8 суворовцев. Справа от вас находится комната бытового обслуживания. Спальный корпус, столовая и спортзал – это все для суворовцев возвели менее чем за год. Воспитанники погрузились не только в учебу, но уже присматриваются к секциям и кружкам. У меня дом не такие камеры, а любительские? Да. Ну а здесь какое оборудование, расскажи. Здесь оно профессиональное, кран, штативы. Корпус дополнительного образования укомплектован современным оборудованием. Электронный тир, станки и компьютеры, на которых в 3D-формате можно проектировать ракетные установки. Есть и отдельный класс для обучения вождению. Об устройстве и обслуживании оборудования под капотом каждый суворовец знает, наверное, больше, чем рядовой автолюбитель. Это единственная среди российских суворовских училищ модель, на которой могут обучаться воспитанники. Здесь они изучают работу двигателя внутреннего сгорания и гибридной силовой установки. Такое учебное заведение появилось в России впервые за четверть века. В следующем году здесь будут обучаться больше 500 суворовцев. Этой работой мы занимаемся очень целенаправленно, и каждый год появляются новые образовательные организации для наших детей. Вот то, что вы сегодня увидели, это наши типовые подходы. Создано училище, которое будет готовить не только офицеров вооруженных сил, но предполагается, что будем готовить высококлассных специалистов для оборонно-промышленного комплекса, для военной науки, для разработки и создания новейших систем вооружения и военной техники. То есть это будет военная элита и военно-научная элита страны. В следующем году в Звездном сдадут еще несколько объектов. Параллельно в кадетском корпусе в Усть-Качке идут работы по укреплению базы учебного заведения. Приобретено вот такое оборудование. Это позволяет проводить различные и лабораторные работы. Сегодня строители возводят физкультурно-оздоровительный комплекс с бассейном и спальный корпус на 465 мест. Все работы должны закончить до конца года. Виктор Басаргин лично инспектирует ход строительства. Маяк образовательного процесса в Пермском крае. Мы к этому стремимся. И, безусловно, вот эта новая задача по строительству нового учебного корпуса позволит нам эту задачу в ближайшие 2 года реализовать. На объект сегодня приехал и глава Ингушетии, чтобы перенять опыт Прикамья по открытию подобных учебных заведений. Суворовское училище и Пермский кадетский корпус Приволжского федерального округа создадут в стране образовательный кластер для подготовки кадров для военной отрасли страны. Рустам Багизов, Матвей Рышинин, Час пик. Сорау белән тәкъдим арасында аерма кала килә. Мәсәлән, быел халыкны эш белән тәэмин итү үзәгенә 1883 кеше мөрәҗәгать итсә, бары тик 768 генә эшкә урнаштырыла. Үзәк оештырган укуларда яңа һөнәр үзләштергән 116 кешенең 3тән 1 генә үзенә эш урыны таба. 16 декабрьдә эш белән тәэмин итүчеләр белән уздырылган киңәшмәдә район башлыгы урынбасары Татьяна Балтаева иң мөһиме яңадан укыту түгел, ә яңа һөнәр алучыларны эш белән тәэмин итә алу дип билгеләде. Теманы Гөлшан Рангулова дәвам итә. Үзәктә уздырылган киңәшмәне район башлыгы урынбасары Татьяна Балтаева киләсе елдан югары уку йортлары студентларның бюджет урыннарына эш белән тәэмин итүчеләр муниципалитет хакимияте һәм дәүләт заказы буенча кабул итәчәк дип ачып җибәрде. Сегодня целевой прием будет организован только по направлению работодателя и только по направлению муниципалитета. Хәзер җитәкчеләр алдагысын уйлап үзләренең служба, предприятие яки оешмаларына киләчәктә кирәкле булачак белгечләр исемлеген төзеп, район хакимиятенә гариза бирергә тиеш була. Мы с вами в целевых договорах, которые будут составляться, должны прописать обязательства между студентом и работодателем.
Как правило, обязательство – это обязательное трудоустройство в первую очередь. То есть человека, если мы направляем обучаться, мы должны его получить обратно специалистом. Бүгінгі күндә Мәгариф идарәсе тарафынан укучылардан нинди һөнәр үзләштерергә теләүләре турында сорашу үткәрелә. Ләкин уку йортларына заявка туплаганда эш белән тәэмин итүчеләрнең булачак белгечләргә таләпләре дә бик мөһим. Яңа таләпләр буенча эш белән тәэмин итүчеләр кирәкле һөнәрне үзләштерүчегә стипендия түләргә, эшкә башлагач торак белән тәэмин итәргә яки башкача стимулларга тиеш була. Килешүдә ике якның да йөкләмәләре билгеләнәчәк. Район хакимияте югары уку йортларына заявканы 2016 елның 1 мартына кадәр туплап тапшырырга тиеш. Киңәшмәне халыкның эш белән тәэмин итү үзәге службасының директоры Венера Кучукбаеваның 2015 елгы эш нәтиҗәләре турындагы чыгышы белән дәвам итте. Внедрение мероприятий активной политики занятости было трудоустроено 30% от числа трудоустроенных граждан по мероприятиям активной политики. Это получается 205 человек по временному трудоустройству. На такие работы, как общественные работы, 82 человека было трудоустроено. По программе испытывающей трудности 24 человека. Школьников в каникулярное свободное от учебы время 97 человек. Выпускников образовательных учреждений, ищущие работу впервые 2 человека. Также в рамках реализации программы «Доп.Мер» было создано 5 дополнительных рабочих мест по трудоустройству инвалидов и 1 дополнительное рабочее место по трудоустройству многодетного родителя. Ахырда служба белгечләре эш белән тәэмин итүдә закончалыкны саклау, яңа «Работа в России» вакансия базасы һәм 2016 елга районда һәм крайда кирәкле һөнәрләргә укыту планы белән таныштырды. Крайда кадрлар әзерләү мәсьәләсенә шактый игътибар бирелә. Яшь кадрлар резервы проекты хәзерге түрәләргә алмаш әзерли. Ул 2 дәрәҗәдән тора. Муниципалитетларда түрәләр үзләренә алмаш әзерли һәм край хакимияте дә яшьләрне икътисад нечкәлекләренә өйрәтә. Молодежный кадровый резерв – это проект, направленный на создание команды молодых целеустремленных людей, способных внести вклад в будущее Пермского края, вклад в развитие района, ну и неравнодушных, наверное, к общественно-политической жизни и готовым к смелым решениям и активным действиям. В молодежный кадровый резерв входит около 1000 человек. Какие-то у вас совместные мероприятия еще были или нет? Ну, мы входим в состав кадрового резерва с этого года совместно с Заилеевой Айгуль Раифовной. Мероприятий пока не было. А какие шаги вы планируете сделать в отношении молодежной политики? И первым шагом, совместным шагом, это было создание Совета молодежи на базе Бардымского сельского поселения. Советом депутатов было принято положение и утверждено депутатами. Буквально 2 месяца назад был собран первый совет, где приняли участие порядка 50 молодых людей. Это учащиеся школ, второй школы, гимназии, колледжа. Были также люди с организацией района. Были обозначены цели и задачи, были обговорены рабочие комиссии, созданы рабочие комиссии, такие комиссии, как благоустройство, культура, спорт. Была создана комиссия по религии, ну и было создано немаловажное, на мой взгляд, волонтерское движение. Денис, вы являетесь депутатом Земского собрания и одним из самых молодых депутатов. Это, наверное, очень сложно и ответственно. Ну да, я бы сказал, что первое время, так скажем, я нахожусь в качестве ученика. Есть чему поучиться, а главное, есть у кого поучиться. То есть будем идти вперед, не оглядываясь, то есть с большими планами, с большими перспективами. Ну и, конечно же, при поддержке и руководства района, и руководства поселения Бардымского, совместно с депутатами будем проделывать эту работу дальше.
Декабрьдә район башлыгы һәм Түңгүк авыл поселениесе башлыгы инициативасы белән поселениегә кергән авылларда халык белән очрашулар үткәрелде. Җыеннарда авыл халкы ноябрьдә сайланган яңа поселение башлыгы Разиф Илкаев белән таныша һәм аңа үзен борчыган сорауларын җиткерә алды. Теманы Лидия Дасимбетова дәвам итә. Бүген Түңгүк авыл поселениесе башлыгы Розиф Илкаев каршында авыл җыеннарында сайланган урам активистлары беренче утырышын үткәрде. Алар һәркемне борчыган сорауларны, проблемаларны күтәрде. Бу иң беренче чиратта халыкның чүп-чарны урман басуларга илтеп ташлауы. Урманнарда мусор. Кая китән ул мусор? Столкада урманга бара, техника белән алып бара, түгеп куя, утынын кисеп алып кайта. Вот 2 эш тракторист. 5 жылдан 10 жылдан вот мында биолог абый утыра. Уже у севшер чыгачак, һәм башкалар. Үзегез беләсез, Сергей всякие микробы. Это не наш вопрос, это экологический вопрос. Без просто можем воспитать человека. Не только дети, а и взрослого населения. Биредә шулай ук Түңгүк мәдәният комплексының 30 еллык юбилеена әзерлек мәдәният комплексына исем бирү кебек сораулар да күтәрелде. Ахырда авыл активистлары һәм депутатлары урам советы рәисе итеп Фуат Нәкый улы Усаевны сайладылар. 16 декабрьдә Барда полиция бүлеге бер хезмәттәшен Чечен Республикасына чираттагы хезмәт командировкасына озатты. Полиция майоры Юнус Шакманаевның Ведено районына икенче баруы. Командировка 6 ай дәвам итәчәк. Озату чарасында Барда районы имам мөхтәсибе имам Ахун Марат Хаҗи Музафаров катнашып, Юнус Илдус улына хәер фатиха бирде. Узатырга килүче туганнары, дуслары, хезмәттәшләре дә аның үзенә йөкләнгән бурычын намус белән үтәп, исән-сау әйләнеп кайтуын теләделәр. Дәвам итәбез. Район үзәгендә яңа ел чыршысы быел да традиция буенча җиңү мәйданында урнаштырылды. Районыбыз халкын 15 метр узынлыктагы яшел шибәркәй кыш буена сөендерәчәк. Ул элеккесеннән юнтәсрәк шикелле. Узган атнада чыршыны электрга тоташтырып, яктылык бизәлешен булдырдылар. Һәм аның янына кардан 4 метрлы тау ясадылар. Район оешмаларында яңа елга әзерлек ничек барасың? Бу турыда тулырак итеп хезмәттәшебез Лидия Дасимбетова материалында. Яңа ел бәйрәменә санаулы гына көннәр калып килә. Төрле оешма, предприятияләр, аеруча мәгариф учрежденияләре биналарны бизәү, классларны матурлау белән мәшгуль. Һәр елдагыча 19-нчы ПМК үз территориясен беренчеләрдән булып бизәде. Үзәктә урнашкан оешмалар да моннан читтә калмады. Барда гимназиясе тәрәзәләренә кар бизәкләре генә төшереп калмыйча, яңа ел символы маймылны төрле образларда ясау белән игътибарны җәлеп итә. Я давно занимаюсь рисунками, очень люблю рисовать. У меня дома очень много своих рисунков. Красить было нелегко. Сами знаете, окна это не бумага. Потом много труда получилось. Со школы с 2 до 5 часов красили. Я очень люблю рисовать. И когда в прошлом году очень много рисовали обезьянок, мне очень хотелось. И в этом году я захотела нарисовать обезьянку. Сначала было трудно определить размер, а потом уже стало легче. Хорошо, меня Ханифа Ахатовна очень хорошо похвалила. Нәниләрнең иң яраткан бәйрәменә балалар бакчалары да ныклап әзерләнәләр. Алардагы бәйрәм кәефе ишек алдыннан ук башлана. Кар кызы, кыш бабай, кар тавы һәм башкасы. Бәйрәм рухы тәрәзәләргә, нәниләрнең группаларына күчә. Ел буе көтеп алган иң матур һәм тылсымлы бәйрәмнәребезнең берсе яңа ел киченә нибары 10 көн калды. 19 декабрьдә Пермь шәһәренең яңадан татар зыялылары җыелды. Гагарин исемендәге мәдәният йортында Пермь краеның татар милли мәдәни мөхтәриятенә 25 ел тулу уңаеннан тантана уздырылды. Чара кысаларында Пермь краенда этникара мөнәсәбәтләрне гармонизацияләүдә татар милли мәдәни мөхтәриятенең роле дигән темага конференциясе, бүләкләү тантанасы, краеның иҗат төркемнәре концерты һәм күргәзмә оештырылды. Барда делегациясе составында безнең иҗат төркеме дә бар иде. Хәбәрче Лилия Назина әзерләгән сюжетны карагыз. Хайыга килеп керүгә үк бәйрәм рухы хөкем сөрә иде. Кемдер кочаклашып күреште, кемдер залда оештырылган күргәзмәдә Пермь краенда иҗат итүче шагыйрьләр иҗаты белән танышты. Кемдер халык һөнәрчелеге сәнгате эшләнмәләрен карап ләззәтләнде. Мин бу чарадан үземә илһам алып, рухланып,
тагын да дәртләнеп эшләргә, көч алып кайтып китәргә бик күңелле, бик матур, шул кадәр әзерләнгәннәр бик ошады. Бу чаралар ешрак булсын, ул безгә язучыларга, шагыйрәләргә бигрәк тә илһам бирә. Бу бәйрәм татар автономиясыныкы гына түгел, ул башкорт корылтайының да бәйрәме. Чөнки 25 ел элек татар-башкорт автономиясы дип төзелгән бергә общий безнең бәйрәм. Шуның өчен шушы бәйрәм белән мин үземнең коллегаларны, бүтән монда килгән халыкны шушы бәйрәм белән котларга дип килдем инде. Бүләкләр алып килдем. Пермь крайында татар милли мәдәни мөхтәриятын гармонизацияләүдә этник ара мөнәсәбәтләрнең роле һәм урыны дигән тема буенча конференциядә катнашучылар өчен 3 төркемдә мәгариф, мәдәният һәм спорт секциясе эшләде. Ахырда һәр секция резолюция кабул итте. Шушы секциялар утырышында безнең резолюцияга тәкъдимнәр булды. Мәгариф секциясеннән безгә шушындай тәкъдим булды. Безнең Байтирәк авылында зур проблема бар мәктәп белән. Бу проблеманы шишу өстендә бердәм рәвештә правительство белән һәм район хакимияте белән эшләүне көчәйтергә кирәк ди. 3нче секция безнең спорт буенча булды. Алар үз секцияларында менә көрәшнең ничек торуын, милли көрәшнең ничек торуын каратылар. Бәйрәмнең тантаналы өлешен Пермь крае имам ахуны Әнвәр хәзрәт Әбләев ачып җибәрде. Пермь крае татарларының региональ милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Хәлил Фәрвәзетдинов килгән кунакларны сәламләп, 25 ел буе мөхтәрият башкарган эшләр белән таныштырды. Бәйрәмгә ерак араларны якын итеп килүче Татарстан кунаклары арасында Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты рәисе Ринат Закировның үзе килүе юбилей кичәсен тагын җанландырып җибәрде. Залда утырган сезгә һәрберегезгә бик зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Сез чыннан да биредәге халкыбызның рухын саклаучы, халкыбызның гореф-гадәтләрен саклаучы, халкыбызның матур йолаларын торгызып яшәүче кешеләр. Без Татарстан белән горурланабыз. Без Пермь краенда яшәгән милләттәшләребез белән горурланабыз. Сез халкыбызның иң гүзәл матур эшләреннән берсе, киләчәктә рухыгыз шулай нык булсын, киләчәктә милләтебез шулай горур булып алга барсын. Тантана котлаулар һәм бүләкләүләр белән аралашып барды. Пермь крае халыкларының этномәдәни күптөрлелеген үстерүдә нәтиҗәле эшләүләре өчен Пермь крае татарларының региональ милли мәдәни мөхтәрияте рәисе урынбасары, Пермь краенда Бөтен дөнья татар конгрессы вәкиле Сәлим Назинга һәм Барда гимназиясе җитәкчесе Нурия Исмагыйловага рәхмәт хатын Пермь крае губернаторы администрациясенең эчке сәясәт департаменты җитәкчесе Леонид Политов тапшырды. Милләтебез алдында олы хезмәтләрен искә алып татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты исеменнән Барда муниципаль район администрациясе мәдәният идарәсе җитәкчесе Әлфия Халитова, район Таң газетасының баш мөхәррире Элмат Уразов рәхмәт хаты белән бүләкләнде. Барда мәдәният, ял һәм спорт үзәге методисты Әлфия Якупова Татарстан Республикасының мәдәният министрлыгының мактау грамотасына лаек булды. Пермь краенда халык мәдәниятен үстерүгә һәм саклап калуга керткән өлешләре өчен Тол буйлары җирле телерадио тапшырулары операторы Тахир Ахмаровка, Таң газетасы фото хәбәрчесе Ибрахим Тимгановка рәхмәт хаты тапшырылды. Барлык котлаулар Пермь шәһәренең гүзәл Шулман, Барданың дуслык үрнәк бию ансамбльләренең дәртле биюләре һәм район сандугачлары Зөлхәбирә Мансурова белән Алина Аптыкованың җыр-моңнары белән үрелеп барды. Бәйрәм концертында Татарстанның халык артисты Рауил Харисов, Татарстанның атказанган артисты Чулпан Әхмәтҗанова һәм халык ара конкурслар лауреатлары Рустан Хәсәнов, Ләйсән Сөнәгатова, Сиринә Зәйнетдинова үзләренең матур чыгышлары белән бәйрәмгә ям өстенә ям бирде. Концерт Гапла Тукайның туган тел җыры белән тамамланды. Хөрмәтле дуслар, яңалыклар чыгарылышы тәмам. Бүгенгә мин сезнең белән саубулашам, ә хәзер һава торышы, мәдәният һәм спорт афишасы һәм реклама. Исән имен булыгыз.